Исемнәрдә тарих шагыла. Казанның тарихи мәчетләрен барлый башлагач, һәрберсенең диярлек берничә исемен булуын инде чамаладык. Мусабай мәчете, 5-нче мәхәллә мәчете, Тихвин, ул хәзерге Габдулла Тукай урамында урнашкан таш мәчет, Тихвин һәм Печән базары почмагындагы мәчет, Галиев мәчете кебек исемнәре булган мәчет Казанның иске татар бистәсендә урнашкан. 5-нче Җәмигъ мәчете 18-нче гасыр ахырында Казанда төзелгән таш мәчетләрнең 5-нчесе була. Бер мәчет тарихы тапшыруның бүгенге чыгарылыш үзәгендә Галиев мәчете. Галиев мәчете 1798 елдан алып 1801 елга кадәр Казанның иске татар бистәсенең үзәгендә төзелгән. Мәчет сәүдәгәр Муса бин, Мөслим бин, Мамыш әс-Сәрдәви, кыскача Муса Мәмәшев акчасына бастырыла. Шуңа халыкта йөргән исемнәренең берсе дә Мусабай мәчете була. Мәчеттә беренче намаз 1800 елда укыла. Мәчетнең архитектурасына килгәндә, проект авторы билгесез. Бина татар ислам архитектурасының 18-нче гасыр классицизмы үрнәгендә төзелә. Мәчет 2 заллы, 2 катлы була. 8 кырлы, 3 яруслы манарасы 2 зал арасындагы диварга сөялеп торган. 1882 һәм 1897 елларда сәүдәгәрләр Уразаев, Галиев һәм Иманкуловлар акчасына мәчет төньяк һәм көньяктан киңәйтелә. Бизәлеше соңгы классицизм юнәлешенә әйләнә. Мәчетнең бүгенге көндә булган исеме ничек тугансың? Мәчетнең имамы Мөхәммәд Юсуф Сәгыйтовка мәхәллә халкы ярдәмгә дип бай сәүдәгәр Мөхәммәтҗан Галиев улын Галимҗанны сайлый. Ә берникадәр вакыттан соң Галимҗан үзе үк шушы мәчетнең имамы булып китә. Галимҗан Галиев исеме астындагы бу шәхесне күпләребез белми, чөнки без аны барыбыз да галим, дин белгече, мөгаллим реформатор Галимҗан Баруди буларак беләбез. Баруди үз янына яңаша фикерләүче сәүдәгәрләрне һәм дин әһелләрен туплап, мәхәлләдә яңа ысуллар белән эшләүче зур Мөхәммәдия мәдрәсәсен оештыруга ирешә. Галиев мәчете мәхәлләсе Казан татарларының иҗтимагый-сәяси тормыш үзәгенә әверелә. Әлеге мәчеттә Шиһабетдин Мәрҗани, Габдулла Тукай, Каюм Насыйри, Галиәсгар Камал, Нәкый Исәнбәт һәм башка бик күп атаклы шәхесләр тәрбияләнгән, намаз укыган, дуга кылган. Инкыйлаб бар тормышның астын өскә китерә. Совет Татарстанының оешуына 11 ел тулу уңаеннан Татарстан Республикасының Үзәк башкарма комитеты 1931 елның 25 октябрендә чыгарылган карары нигезендә Галиев мәчете ябыла. 1930 елларда мәчетнең манарасы сүтелә. Эчендә барлык бүлмәләрне җимерәләр, этажларны үзгәртәләр. Кызганычка каршы, мәчет эчендә элек булган интерьерлар сакланмаган. Совет чорында мәчет бинасында төрле оешмалар, шул исәптән кунакханә дә урнаштырылган була. 1992 елда мәчет бинасы мөселманнарга кайтарыла, ләкин әле мәчет буларак хезмәт күрсәтә алмый. 1998 елдан биредә Россия Ислам университеты эшли, ә 2014 елга кадәр бина мәдрәсәнең хатын-кызлар тулай торагы була. Сөкләндерү эшләре тамамланып, Галиев мәчете ишекләрен 2015 елның декабрь аенда ача. Тышкы яктан мәчет бинасы 19 гасырдагы мәчет бинасыннан аерылмый диярлек, ләкин эчке өлеше элекеге интерьерлар сакланмау сәбәпле гыйбадәт кылу өчен уңайлы итеп ясалган. Бүгенге көндә Галиев мәчете белән янәшәдә Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте дә урнашкан.
мәчет тарихы тапшыруның бүгенге чыгарылышында без сезне Галиев мәчете белән таныштырдык. Хозур ТВ телеканалының иҗат төркеме һәм мин тапшыруның алып баручысы Рәмзия Вәлиева сезнең белән саубуллашабыз.